Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина. Бүгенге көннең төп темалары. Бүген республика буенча халыкка хәбәр итү системаларын кабыздылар. Ни өчен Гүзәл Шихапова ачыклады. Двигательләр заводында фаҗига, автопогрузчик астында калган хатын-кыз вафат. Өйдә утырып эшмәкәрлеккә тотынганнар. Балалары инвалид булган әниләр акчаны хәзер өйдән чыкмыйча гына эшли. Бүген республика буенча халыкка хәбәр итү системаларын тикшерделәр. Сигналлар Татарстанның барлык район һәм шәһәрләрендә кабызылды. Чаллыда исә сиреналар көндезге 12-дә эшли башлады. Әмма күп кенә шәһәрдәшләр аларны ишетмәде дә. Ул бу була калса, шәһәрдәшләр гадәттән тыш хәл турында белмичә калырга мөмкинме? Бу сорауга җавапны Гүзәл Шихапова эзләде. Бу сигнал игътибар дигән сүзне аңлата. Әлеге тавышны ишетү белән якында урнашкан бинага кирип, телевизорны яки радионы кабызырга кирәк. Әмма күп кенә шәһәрдәшләр сирена тавышын ишетмәде дә, аларның тавышын махсус кыстылар. Югыйсә шәһәрдәшләр паникага бирелер иде. Сораштыру нәтиҗәләре күрсәткәнчә, чаллылар сирена тавышын ишеткәч, нәрсә эшләргә кирәклеген белми. Мы в школе же были. Не слышно было? Нет, не было. А если сирену услышишь, что надо делать, знаешь? Звонить в полицию. Не слышал. А что надо делать, когда услышите, например, сирену? Не знаю, что делать. Вообще не слышал. Ага, а что надо делать, если услышите? Бежать? Нет, не А слышу. как вы думаете, что надо делать в таких случаях? Не знаю. Не слышу. Ну как что делать? Честно, не знаю. Нет, А что надо делать в таких случаях? бежать куда-нибудь. Чаллыда барлыгы 8 сирена, алар шәһәрнең төрле өлешендә урнаштырылган. Хәвефле сигнал өйдә утыручыларга да ишетелсен өчен мондай корылмалар һәр комплекста булырга тиеш. Әмма бу гадәттән тыш очракларда шәһәрдәшләр берни дә белмичә калачак дигән сүз түгел. Возможно передача речевой информации непосредственно через подвижные и стационарные громкоговорители. Проверка системы оповещения проводится периодически в соответствии с указаниями руководства. Обычно 2-3 раза в год. Шәһәрдәшләргә хәбәр ителә, янгын сүндерү, ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү, полиция машиналары да ярдәмгә киләчәк. Мәчет манараларындагы тавыш көчәйткечләр дә эшкә җигеләчәк. Хәзер Чаллыда хәбәр итү системаларын яңарту буенча эш алып барыла. Быел шәһәр әлеге сорауны уңышлы хәл иткән өчен дипломга лаек дип табылды. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Алкоголь сату өлкәсендә закон бузучылыклары турында хәбәр итеп, шәһәрдәшләр дистәләгән 1000 сум акча эшләгән. Легаль булмаган сатучылар белән көрәшүчеләр саны бермә-бер артты, ди алкоголь инспекциясе белгечләре. Халык контроле порталына хәбәр җиткерүчеләргә 1000 сумнан алып 3000 сумга кадәр акча түлиләр. Шәһәрдәшләрне мондый көрәштә катнашырга нәрсә этәрә? Акчамы әллә гражданлык позициясеме? Безнең сюжетта. Быел дәүләт алкоголь инспекциясына мөрәҗәгать итүчеләр саны бермә-бер арткан. Былтыр спиртлы эчемлекләрне сатуда закон бозу очраклары буенча 300 гариза кабул ителсә, 2017 елның 2 аенда гына зарланулар саны 200-дән артып киткән. Дмитрий Тетерин да активист, шундый гаризалар ярдәмендә ул 20 000 сумга якын акча эшләгән. Если мы будем чего-то бояться, для чего тогда жить вообще? Мы должны быть гражданами нашей страны. Мы должны соблюдать законы этой страны. Мы должны уважать наши правоохранительные органы. Алкоголь инспекциясында шәһәрдә мондай активистлар 4 дип белдерделәр. Барысы бергә 150 000 сум акча эшләгән. Халык порталында урнаштырылган зарларның 50% гына дөреслеккә туры килә. Бу очракта кибет хуҗасына штраф яный. Сумма штрафа, к сожалению, незначительна. На сегодняшний день за реализацию алкогольной продукции, пива, акцентирую внимание, сумма штрафа от 5000 рублей, потому что наказывается должностное лицо. Белгечләр бу штрафлар гына эшмәкәрләрне закон бозудан туктатмаячак ди. Чаллыда теләгән кибет күп санлы штрафларга карамастан тыелган вакытта алкоголь сатуын дәвам итә. Салынган штраф бәясен алар бер төн эчендә яңадан кайтара. Шуңа да закон бизнес чәчәк ата. Әмма шул ук вакытта хәзер алар хакында хәбәр итү башка шәһәрдәшләр өчен акча эшләү мөмкинлеге булып тора. Гүзәл Шихапова, Кирилл Ерофеев, Алексей Иванов, яңалыклар. Үзегезне борчыган сорауларны Чаллы ТВ телерадиокомпаниясының кайнар элемтә телефонына шалтыратып бирә аласыз. Шалтыратулар 51 31 31 телефон номеры буенча тәүлек дәвамында кабул ителә. Үзегезне хәбәрдән соң телефон номерыгызны да калдырырга онытмагыз. Двигательләр заводында фаҗига, автопогрузчик руле артында утыручы хатын-кыз укладчикны күрми кала һәм өстенә менә. Күп кенә җәрәхәтләр алган хатын-кыз хастаханәдә җан бирә. Хәзерге вакытта тикшерү эшләре бара.
Водитель погрузчика, проявив неосторожность, не предприняв должные меры к безопасности маневрирования погрузчиком, совершила наезд на работника данной организации, от чего последний получила тяжкие телесные повреждения. Последующим была госпитализирована в БСМП города Набережные Челны. От полученных травм, несмотря на все усилия медицинского персонала, скончалась. Интернет аша йөк ташу компаниясы хезмәтеннән файдаланган шәһәрдәшебез мошенниклар кармагына эләккән. 40 яшьлек оешма җитәкчесе полициягә мөрәҗәгать итә. Ул Чаллыдан Липецк өлкәсенә 6 миллион сумлык товар илтергә кирәк дигән игълан урнаштыра. Әлеге эшне башкарырга бер оешма алына, әмма кыйммәтле йөк тиешле адрес буенча барып җитми. Хәзер әлеге очрак буенча җинаять эше кузгатылды. Тегәрмәчләрне 21 февральдә йөк машинасына иттегәннәр. 23 февральдә машина йөртүче белән элемтә югалган. Эшмәкәр аның турындагы мәгълүматны интернетта тикшерә башлагач, мошенниклар кармагына эләгүен аңлый, шуннан соң полициягә мөрәҗәгать итә. Хәзер әлеге очрак буенча җинаять эше кузгатылды. Иска Абдул мәктәбенең элеккеге директоры 3 ел дәвамында педагогик эшчәнлек алып бара алмаячак. Суд шундый карар чыгарды һәм 44 яшьлек ир-атны шартлы рәвештә 1 елга ирегеннән мәхрүм итте. Мөгаллим шәхси тормышка кысылуда гаепләнә. Исегезгә төшерәм. Мәктәптә директор булып эшләгәндә ул хатын-кызлар бәдрәфенә яшерен рәвештә күзәтү камералары урнаштыра. Видеорегистраторны мәктәп хезмәткәре юынгыч астыннан табып ала. Ир-ат үз гаебен таный. Камераны унитазга кемнең чүп ташлаганын ачыклау өчен куйдым дип аңлаткан. Космостагы чүп-чарны җыю өчен махсус полимер, шәхси транспорт дизайны, авыл хуҗалыгының заманча технологияләре. Бу Чаллы укучылары һәм студентлары уйлап чыгарган проектларның кайберләре. Бүген Чаллы педагогия университетында балалар һәм яшьләрнең проект эшчәнлегенә багышланган Бөтен Россия форумы булды. Чаллы, Казан, Мәскәү галимнәре проект эшләүнең педагогик технологияләре турында фикерләштеләр. Форум кысаларында проектлар олимпиадасы да үтте. Тулырак хәбәрчебез Римма Әхмәтова. Олимпиадада 11 проект катнаша. Алар төрле тармакларга карый. Чаллының Давыдов исемендәге гимназия укучылары космостагы чүп-чарны җыю һәм утилләштерү ысулын тәкъдим итәләр. Актанышның сәләтле балалары мәктәпләрдә куллану өчен автоматлаштырылган кыңгырау. Күп роботлар бөтен дөньяда иң кыен мисаллар чишәләр. Без бөтен мәктәпне автоматизировать итәргә уйладык. Бу кыңгырау сәгате буенча үзе кирәкле вакытта кыңгырау бирә. Форум бер юлы 3 урында бара. Бу аудиториядә әзер проектлар тәкъдим ителә һәм бәяләнә. Икенчесендә мастер-класслар, укучыларны проект эшләргә өйрәтәләр. Киләчәк транспорты инженериясе, робототехника һәм башкалар. Экспертлар Чаллы педагогия университеты һәм Мәскәү политехника университеты галимнәре. Аларның максаты педагогларны һәм яшьләрне проект эшчәнлеген дөрес оештырырга, мөстәкыйль эшләргә өйрәтү. Һәр проект яңа кабатланмас булырга тиеш. Актлар залындагы фәнни конференция проектлау эшчәнлегендә педагогның роле турында. Интернеттан бүген күчереп алырга була, әмма синең үз күңелеңдә ул проблема булып чыкмас, ул проект түгел. Хәзер укытучылар интернеттан күп вакыт әзер проектны алалар да балаларга бирәләр. Менә сезгә проект, бу инде проект юнәлештә укытуга өйрәнү түгел. Бүген форумда җиңү яулаган проект эшләре тиздән Казанда проектлар олимпиадасының төбәк ярышында катнашачак, ә федераль этап Сочида булырга тиеш. Римма Әхмәтова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Наилгә тагын ярдәм кирәк. 1 ел элек яңалыклар чыгарылышында церебраль паралич диагнозы куелган 10 яшьлек малай турында сөйләгән идек. Битараф булмаган тамашачылар кирәкле сумманы җыярга ярдәм итте. Наил әнисе белән Чиләбедәге тернәкләндерү үзәгендә дәваланды. Малайның сәламәтлегендә алга китешләр зурдан. Хәзер исә дәвалануны дәвам итәр өчен тагын финанс ярдәме кирәк. Гласная у нас какого цвета? Красного, да? Называй. Какая буква? А. Молодец. 1 ел элек Наил кешкә үрмәләгән, сөйләшмәгәндә диярлек. Бүген инде ижекләп укый ала, шигырьләр һәм җырлар ятлый. Укытучысы Наталья Серегина Наил бик тырыш малай ди. Когда спросишь его: Наиль, ты устал? Он никогда не устает. Говорит: нет, не устал. Хотя видно по нему, что уже начинает путаться. Я говорю: ну давай заканчивать занятия. Говорю: ты уже путаешься. А так всегда с желанием ждет учителя. Физик яктан да уңышлар бар. Хәзер урамда йөргәндә Наил күбрәк йөрергә тырыша. Элек күп вакытын коляскада утырып уздырган. В физическом плане у нас вот сейчас у него окрепли ножки. Потому что вот раньше мы когда выходили на улицу, мы ходили пешком, и я вот его водила, я прям, он прям висел на моих руках. Теперь мы стараемся, я его придерживаю немножко,
он уже так шагает, и я чувствую, что у него есть упор на ноги. Бу уңышларда Шалы ТВ телеканалы тамашачыларының да өлеше бар. Бір елілік дәвалау курсына кирәкле акчаларны бір атна эчендә җыйганнар. Апрель айында Хикмәтуллиннар Казанның тернәкләндерү үзәгенә тагын барырга җыеналар. Дәвалануга һәм яшәүгә барлыгы 140 мең сум акча кирәк. Ярдәм итәргә теләүчеләр исәп-хисап счетларын экраннарда күрә. Наил өстәл хоккейын уйнарга ярата. Аның хыялы абыйсы белән бергә хоккей кортына кереп, алка кертү. Ярдәм итәргә теләүчеләр күбрәк булган саен бу көндә тизрәк килеп җитәчәк. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хәбибуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Инвалид баласы булган әниләр хәзер өйдә дә эшли алалар. Чудо-дети дәвалау педагогикасы үзәге яңа проект ачты. Авыру балалы әниләр өйдә бизәнү әйберләре һәм төрле кул эшләнмәләре ясаячак. Бу шөгыль аларга киләчәктә үз бизнесларын ачарга мөмкинлек бирә. Теманы хәбәрчеләребез дәвам итә. Лидия, ты сегодня очень красивая. Спасибо. Мастер-класс алдыннан ханымнар белән психолог әңгәмә кора. Киеренкелек кими. Син бик ягымлы елмаясың, чәчләрең матур, киемең бигрәк килешле кебек мактау сүзләр әйтелә. Нәтиҗәдә ару талчыгу, тискәре тойгылар юкка чыга. Родители, имеющих детишек, особых детишек. Үзенчәлекле бала үстерүче әти-әниләр гадәтиләрдән аерылып тора. Алар үз авырлыкларына, проблемаларына чумган. Безнең бурыч аларны шул кысадан чыгарып, яңа мөмкинлекләр ачу. Әниләр мастер-класска яхшы кәеф белән кирип китәләр. Бу юлалар полимер балчыктан яңа чәч каптырмасы ясарга тиеш. Лидия Шалупова яңа шөгыльнән бик канәгать. Прихожу на каждый мастер-класс, чтобы вот выбрать потом себе, что именно конкретно. Вот я на 2 была, мне одна только тема поближе, вторая у меня еще не получается. Но я все равно там криво, косо я, конечно, делаю дома. Лидияның 2 баласы бар. Олысында церебраль паралич. Эшли алмый. Чөнки бөтен вакыты балага китә. Гаилә көн саен тернәкләндерү үзәкләренә йөри, бала белән өйдә дә күп шөгыльләнәләр. Лидия кул эшләренә өйрәнсә, акча да эшли башларга мөмкин. В дальнейшем они могли бы эти навыки применять. Киләчәктә алар бу күнекмәләрен камилләштереп ясаган әйберләрен интернет-кибетләр аша да сата алачаклар. Ел башыннан үзәктә 3 мастер-класс булган. Анда катнашырга теләүчеләр саны арта, дәресләр бушлай. Әниләр дә, әтиләр дә йөри ала. Берничә айдан әлеге кешеләр үз остаханәләрендә ачар әле. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Бу кышның соңгы көн алып килгән яңалыклар иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.